TV. Нишләптер суыткычтагы ризык кичке сәгать 8-дән соң тәмлерәк була диләр. Дуслар, миңа калса, әгәр дә тәмле ризыкны пешереп, аны суыткычка тыксаң, ул иртәнге 5-тә дә, көндезге сәгать 11-дә дә бик тәмле булачак. Сәлам дуслар, ТМ-ТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы. Бүген дә без тәмле ризыклар пешерергә әзер, әкем белән пешерәбез, аны каршы алыгыз. Бүгенге кунагыбыз җырчы Арслана. Арслана, рәхим ит. Сәлам. Сәлам Арслан дип эндәшим әле сиңа. Миңа авыр сиңа Арслан дип эндәшергә. Ни өчен икәнен әйтә алмыйм. Бу Арслана бу сер булып калсын. Сер булып калсын тапшыру түгел, бу тәмле көрәш. Шулай да мин сине күрергә шат. Мин дә. Мин инде сине дип эндәшәм, Арслан. Тапшырыбызның шарты. Башта мен аның отырга тиеш. Сиңа тапшыруны башлар алдыннан. Безнең телевизион тамашачыларыбыз, тукта башта сорап биреп, синең бу тапшыруны караның бармы? Бар, азакка тапшыруны карадым. Менә, алайса беләсең, безнең тамашачыларыбыз кызыклы рецептлар юллыйлар. Хәзер мин сиңа аны күрсәтәчәкмен. Син шул рецептны карыйсың да, ага, Булат, мин булай итеп булдырам дисең дә, җиңне сызганып, яисә сызганмыйча пешерә башлыйсың. Рецепт берәү генә? Рецепт берәү генә. Бик җиңел. Әгәр дә сине тапшыру ахырында син пешергән, әзерләгән ризык рецепт нәкъ шулай ук килеп чыкса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл цеба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлегә Күкмара табасы синеке. Класс. Класс! Әгәр дә юк икән, атас. Менә бу табаны без шул рецепт юллаучыга җибәрәбез. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Шартын аңладым? Аңладым. Аңласаң, әйдә игътибар экранга карыйбыз. Кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче? Гарипова Резида февраль айында 36 яшь тулган. Бүгенге көндә гаиләсе белән Чаллы шәһәрендә яши. Чәч тарашханада эшли, кияүдә Марсель һәм Динар исемле ике улы бар. Дөрес туклану тортларын пешерергә ярата. Барлык үзен белгән һәм таныган кешеләргә сәламнарын юллап җибәрде ул. Я, Арслан, без инде таныштык. Резида белән, мин сиңа аны фотосын да хәтта күрсәтә алам. Чаллы кызы Резида. Белмисеңме, таныш түгелме? Юк. Танышың, күршең, туганың. Резида, сәлам. Резида, сәлам. Чаллы кызы, белүемчә, син дә Чаллы кызы түгелме? Бүген Чаллы кызлар арасында батыл булачак. Хәзер мин сиңа күрсәтәм себер. Мин сиңа хәзер күрсәтәм аның юллаган рецептын. Менә тадам! Тадам! Нәрсә бу? Бу кекс. Пирожный ашаган. Пирожный мимоны башта әлбәттә теге тирамису менә бу дип тора. Тирамисуга бик ошамаган. Монда тирамисуда бит анда взбитый белок разработчик. Ну, нәрсә? Кекс дигән үзе. Язып җибәргән. Менә бу кексны сиңа менә нәкъ шулай итеп әзерләргә, пешерергә белмим. Мин хәтта әйтә алмыйм моны ничек ясарга. Миңа әгәр дә бирсәләр, bütün ингредиентлары белән дә хәтта мин моны ясый алмас идем. Бугай. Бу әйтә. Бу минем история түгел. Синең син әзерләгән бармы диберләр? Тирамисуны әзерләгәнем бар. Но бу менә ингредиентларын карарга кирәк инде, я? Мәсәлән, ингредиентларны хәзер тизеп куябыз да, пешерә башлыйбыз. Димәк, Резида, Арслана, бокс дип әйтәсе генә кала. Көрәшә башлыйбыз хәзер. Я, Арслана. Арслана дип җырлыйсы килә нишәктер минем. Минем салават дип җырлыйсы килә. Салават. Нишлим инде. Инде хәзер нишлим. Салаваттан сора. Резида дип. Я Резида. Резида, нигә җибәрдең син бу рецептны миңа? Резида. Менә, тамырда күрсәтәм фотосын хәтта. Искиткеч матур әйбер. Менә Менә инде хәзер. Арсланым, синең монда ризык пешергәнең бармы? Кекс. Бу мен кекс пешергәнең бармы? Юк, кекс пешергәнем бар, обязательно. Но менә микроволновкада кекс пешергәнем юк. Менә яңалык. Әйтәләр бит, һәр вакыт яшә, кайчанда булса беренче адымны ясарга кирәк булачак. Син белмәгән өлкәдә, син белмәгән юнәлештә. Менә бүген шул көн килеп җитте дип уйласың. Әйтә хәзер бөтен белгәнеңне, белмәгәнеңне эшкә җигеп, менә бу нәрсәне әзерләп кара бу. Кекс ди. Әйдә.
Рәхимет. Ну, йомыркадан Кара, ну башлайбыз монда инде. мин дә аңлыйм, беләсеңме? Моннан берсе кара, берсе ак. Аңа шулай яхшырак. Карасы әйе, әлбәттә, какао өстәрә кирәк була дип уйлыйм мин. Агына беренче өстәрә кирәк түгел. Менә монда загадка шунда, монда берсе караңгы, Кара, әйе. кара, берсе ак. Менә ингредиентлары бер төрле микән аларның, какаодан башка. Әйдә бер төрле дип саныйк. Бер төрле дип сан. Миңа айырма юк. Мәгәр төсе шулай булса, мин аңа хәтта карап та тормаячакмын. Яме? Әйдә, Мин алайтабыз. менә шулай, әйдә. Бер төрле ингредиент, берсенә какао истибез дә битте китте вәссәлам. Нәрсәләр бар? Безнең монда бүген бар. Иремчек кирәк икән моның өчен. Банан, Банан. шоколад. Бу өстенә кырып салыргадыр дип аңладым мин ул шоколадны. Шуның өчен какао, шикләү, кансы шикләү кышлау өстенә куярга. Un. Бу un гади un түгел. Бу Кытай уны. Ягъни диге. Рис. Диге уны. Дәгән. Әлбәттә, песок, какао, һәм стакан форма эшкә. Әле безнең хәтта бар блендер дигән нәрсәдә. Берәсем нәрсә өчен кирәк ул? Нәрсә өчен? Җитәр өчен. Вегетар. Ай, Аңлашылды. берәс асына җитәсен. Әйдә, Арслан, сиңа уңышлар. Килеп Рәхмәт. калам мин. Инде минем машинасы килә башлады бу Минем дә. Йомыркадан башлайбыз. Башла. Мин арый мәгәй. Минем өчен иң мөһиме безнең телевизион тамашачыларыбыз бүләкле булса. Мин күбрәк алар яклы бит, беләсеңме? Әйе, шул монда. Хәтта минем хатын килгәндә дә мин алар яклы идем. Аңлашылды. Хәтта минем хатын җиңгәч тә табаны бирдек барыбер. Шул кешегә. Әйдәм, алып кайтмыйсың. Таңа токмаш басырга иде, токмаш. Biz итәбезме? О, рәхәттән мин бөтенләй, мен бер җитергә яратам. Шул бер җитергә килеп саныйсың, әйме син? Әйе, обязательно. Әйбәтләп Шешерәбез кенә. Тырыш инде. Biz нәрсәгә булай бер җитәбез әле бу? Ну, һава белән Тутырабыз. тутырабыз. Кислород белән. Кислород белән, әйе. Тагын бер үч кислород. Күтәрелергә тиеш. Анан хәзер шикәр кушабыз. Без моны шикәр белән. Обязательно. Булдымы, әйбәт булдымы инде? Тагын кирәк. Тагын. Әйбәтләп. Әйе, салават җырлый. Салават. Ничек әле? Сине генә. Сине сөя. Үзенең өендәге ашханәсендә кебек. Монда чиләк тә бар, яра, шунда калсын. Сорыйсы кирәк, нигә салават дигән җыр булды ул? Менә без җырлар язганда, Берәр хәйдә. Галимҗан. Матур Галимҗан. Галимҗан. Булат. Юк, Булат юк. Анда Булат, яшә Булат. Мен аңлыйм, эш иҗекле исем кирәк булган, шулай бит? Әйе. Башта бу җырның көе барлыкка килгән дип аңладым мин. Әйе, менә без җырларны шулайрак язабыз инде. Башта көй. Иптәш композитор булгач, башта көй язылына, музыкаль Иптәшне әйтәбез концепция. икәнен. Әйтегез, шәл түгел. Наил Муртазян. Мен Муртазян дип әйтәм аңа. Наил Муртазин. Әйе. Композитор, аранжировщик. Әйе, гитарист. Гитарист, кстати. Мультимейкер диләр хәзер инде андый кешеләрне. Мультиинструмент. Кем мультимейкер? Мультиинструменталист. Мультиинструменталист, мейкер, шереф. Ага, менә шундый кеше ул. Үзе бик теге таныш гына, шундый скромный гына. Бик тыныч. Ул тыныч, тыйнак. Икегез дә туры килгән кебек. Юк, менә. Әле син кызымы ни? Аның янында. Әйе, без плюс белән минус менә. Әйтәр бит тормышта берсе плюс, берсе минус. Ну, әгәр дә син шундый плюс. Мин бик экстрим яратам, парашютта сикергән, анда мотоциклда Китинде бер кашан да ойламас идең. Дөрес әйтәм, әйе. Матайда да үзең җырдыңмы? Юк, йөрмәдем монсында, бирмәделәр. Так, шуннан. Менә җыры барлыкка килде дә. Әйе. Хәзер кызык бит инде. Миңа кызык, ни өчен салават икән ул? Ага, так. Ни өчен кеше исеме? Гомумән ярамый дим анда. Мәхәббәт. Була. Тара-та-та-та-та-та ясә ярату. Була. Ул сиңа түгел, кәбестә ашату, мәсәлән, шулай. Кирәк булды
Галимжа Исем кирәк булды. Исем. Ну, башта ук инде шундый максаты исем, ир кеше исеме, менә бу Мощный җырда исем булырга кирәк. тиеш, әйе. А мощный Салават мощный исем бит ул. Менә Рөстәм дигән башкортларның исем бар әле тагын мощный. бар. Менә Салават ул башкортларның бит инде тоже. Яисә Минихан дигән исем бар. Әйе, Салават Миниханов бар әйе тагын. Салават Салям. Рөстәм бик туры килмәде мамда 2 генә җигә Әйе. ясә. Салават Закиевич. Рөстәмҗан. Көчле исемле. Салават. Әйе, монда табылды. Эстрада кем инде иңгештә. Ул әлбәттә Конечно. Салават. Салават. Салават Закиевич сезгә күп сәлам. Ага. Монда күзем. Әйе. Салават. Шылтыратмадымы соң җырдан соң? Кара! Нишава җыр язгансыз икән бит. Юк, миңа Инстаграмда бик күп салаватлар яздылар. Рәхмәт, наконец-то Син безнең инде. турыда җыр яздыгыз дип. Әйе. Моңарчы кем турында гына? Моңарчы Айдар турында гына җыр бар иде. Бар иде дә. Әйе, эх, Айдар, халкың синең кайнар дигән. Айдар тагын нинди исемнәр? Булат дигән исем дә бар исемнәре күп. җыр. Бар да. Әллә кайчан хан заманында язылган әле. 1905 елда. Так. Вот. Әйе. Шикерне кушабыз. Салаватка. Әйе, кушабыз Әйе. әйе. Салават булды да инде бу. Һәм китте, шул салават булып калды, шулай бит? Әйе. Яра. Клип. Гитара. Ой, гитара түгел, анда сезнең бит. Аранжировка. Аранжировка, шундый Әйе. мощный. Мощный, әйе. Һәм мотоцикл. Мотоцикл әйе. Ну, монсын инде безнең клип режиссеры тәкъдим иткән сценарий дияргә була. Мотоцикл инде, мотоцикл мин билгеләнә мотоциклларны яратам. Ахырдан син утырып киттеңме соң мотоциклда дип? Әйе, мин Дуслар, кемнәр караган ия, карагыз бу клипны, яме Салават дип атал, Арслана. Анда Арслан дип язсаң инде чыгасы шундук. Арслана Әйе. Салават. Вот. Так, ярар. Бу синең менә ниндер зак кына паузадан соң ял иткәннән соң дип әйтик, мин исем Әйе, бит. Элек тә каникулдан җырладым соң. бит инде, элек тә җырлый Әйе. Әйе, шундый синең беренче адымың булды кабаттан. Әйе. Татар эстрадасына. Так. Ачо дип. Ачы дип түгел, куркып кына, хәзер җырчылар бигрәк күп, ну, Нәрсә куркаям, курыксам бит не чыгып торасы юк. Чыктым да җырладым. Әйе. Ярар салаватлар язды, башка салават булмаганнар да яздымы соң? Бар әле ничек килеп чыккан әйбәт. бар. Комментарийлар төрле бар. Инстаграмда кешеләр дә төрле, шуңа күрә теге комментарийлар төрле язалар. Мин барысында рәхмәтлемен. Хейтерлар да бармы? Барлар. Нәрсә җырлыйсың? Әле теге җырлый башламадым, чыга башладым, уже хейтерлар бар. Уже. Әйе. О, димәк, бу инде уңыш. Теге это определенный успех дигән кебек. Ага. Бу инде уңыш. Ярар. Арслан шундан ничә җырың әздер синең менә ял иткән вакытта, менә шул отпускта вакытта, каникулда вакытта. Җырлар күп, менә 30лап җыр ул әйме. Но Уже әзерме? әзер җырлар, элеккеге җырлар бар инде. Юк, яңалар менә яңа. Яра, теге вакыттагысын аны калдырыйк инде без аны булды. Яңаларын менә хәзер шундый уйлар бар инде. Бу җырларга яңа сулыш биреп, яңачарак җырларгамы язылган җырлар да бар. Яисә яңаны яздыра. Әйе. Менә Мәсәлән, нидирәк темалар? Шул мәхәббәттер инде. ну менә хәзер апрельдә икенче җырыбызның премьерасы булачак. Ансы нәрсә булачак? Ансы безнең Мөхәммәд. соңгы звонок. Соңгы звонок. Әйе. Монсы иске җырларны Бар бит инде ул. бар, менә Кичәгә хәзер соңгы звонок. соңгы дәрес, соңгы звонок. Мин синең фанатың бит, Ник Арслан. дөрес сыңламадың, Сизсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Менә шул җыр, әйе. Можно автограф дип нисән? Давай. Хәтерлим. Менә бу җыр безнең инде яңа юнәлеш, яңа музыкаль концепцияга туры китереп, яңа аранжировка белән чыгачак апрельдә, әйе. Бик актуальный. Әйе. Ни өчен апрельдә, чөнки майда Әйе. үзегез беләсез. Соңгы звоноклар вакыты Соңгы килде. звоноклар, әйе. Бу җырны Аннан соң җәй дигән җыры чыгачак Арсланның. Әйе. Мин инде беләм. Так что салават кына түгел. Әйе, салават, соңгы звонок, җәй. Аннан соң укытучы. Сәлам, минем укытучым, отпускларым ничек узды. Менә мин килеп җиттем, әйдә мине укыт дигән. Ну Булат, менә авылга кайтамы дип кенә җырлап кына. Юк, что син ул авылга инде. Берсе дә кайтмый җырлыйлар. Берсенең кайтканы булса шул авылга. Берсен дә кайтасы килмәй. Җырын җырлыйлар инде. Җырын җырлыйлар. Авылга кайтам әле. Хәтта тракторларга да утырып клиплар төшергән булалар. Трактор. Но
Әйе, мында. Ну, тракторга утырган клибы Шераның менә. Мин Салават Минихановның клибын күргәнем Ha, бар. bir kavatan salatqa Менә aylanib qo'ydi. Salavat. Siga da reklama oldu bugün bizim Әйе, topşırığımızda. әйе. Akşam telefonga kartagana salırsın. Тракторда шәп бик килештереп анда. Так. Buldu bu gaydı biz bunu bir katı izledik. Моны менә хәзер уйлыйм әле. Ha anlatsın tutam Ümit Ali әйтеп bitirmem. Яңа ел алдından аның яңа ел деген жыры бар. Юк, юк, юк. Антижырдан безме? Антижыр юк бит. Yok mu ne? Юк, антижыр юк. Bu яңа ел, bu яңа ел. Ансы минеке түгел бит. Ha yok mu ne? Юк, минеке түгел. Юк. Ех! Мужларга була, рәхмәт. Спасибо за идея. Yok da galim silekke deyip. Юк, юк. Гаппак карлар, яңа елдан. Ансы аб төркемен. Kimdir zaman iki bir ana. Мин түгел түгел. Точно сен түгел. Юк, юк. Ярар. Гарасат дигән төркем. Ah, әйе. Гарасат әйе. Бар янды төркем. Әйе, бар әйе. Нишлибез сен белеп эшлисең бай бай. Белеп эшлим әйе, менә кара инде. Хәзер менә бу безнең Bu нәрсә булмаса bu. йомыркага Күкәйле писок. Писоклы күкәй. Әйдә. Сен бетерә буламы? әйдә иң башта менә моны салып карыйбыз. Әйдә. Мен нәрсә? Эксперимент Нәрсә кухонный. итсәң шуны эшләм мин. Әйдә. Bir şey ярдәм итәм бүген. Шулай ук Так. әйдә. Тигәбез әйбәтләп кенә. Мен әдемәгә нәрсә салсам да, долгатан барысын. Ашарлыгы бер генә булсын тәмле. Хамында шуны салабызмы? Biz bir masa әзерлибезме әллә? Әйе, бер маса әзерләйбез. Син үзең бит әйттең шулай дип. Мин әйтермен инде ул. Мен әйтегә әйттең дигәнгә, бер әйтем бар бит шундай. Әйе. Теге. Менә нигә шулай эшләдең? Соң ул бит әйтте шулай эшләргә. Соң ул сиңа кыйга сикер дип әйтсә, кыйга сикерәсеңме? Ну син монда начальник. Yok yok, мен монда начальник түгел. О, кухняның бәлкем начальнигі. Монда сезнең көрәштә мин просто рефери. Так, давай, хорошенько, вбивай. Biz кәдімгі просто тіліне көштік. Ішли. Эшли. Зәттер бүгін рус тілі бек яқшы бар әлі. Так. Иремшикне хәзер салабыз инде монда. Бәйді. Мен әдейім әйтем бит. Иремшик. Biz bunda bananı da saldık mı indi? Банан салдык, иремшик салдык. Әйдә, onu da saldık da indi. Bitti gitti ve Onu selam. обязательно салабыз, онсыз булмый Менә бит. bir төрле masa килеп чыга да безнең. Яртысына анасын бүлә, без яртысына какао салабыз, яртысына берсе салмыйбыз. Шикте укытырга бармы? Юк, ансызгырак бу, шиклек ичендә бит аның юк. Ишендә юк. Әйдә, тышына гына салабыз. Ярый. Мин хәтта күрсәтәм. Менә ишендә дә бар кебек ул, конечно. Янсына игътибар итмәмен. Кайсыздыр бер өлешендә бар. Беләсеңме кайсы өлешендә? Кайсын? Караңгы өлешендә бар кебек. Кара өлешендә шиклек бар кебек. Так. Шәп килеп чыга иш бу, кара әле. Замечательный бер булды бу. Так. Шуннан Он кушабыз инде. Он кушабыз хәзер. Өйдә кушыйк. Проблем түгел. Он кушабыз, әйдә. Күпме салабыз аны? Менә бит мин монда Ну, әйдә салып карыйбыз, ни консистенциясын. Консистенциясына карыйбыз хәзер. Әйдә, салып тундыр дип әйтәләр бездә. Бу дуслар, сезгә төшерәм, бу дөге аны. Түгел. Без глютеновый. Без глютена. Шулаймы ни? Әйе, глютенсыз. Попышный. Бу рецепт попышный. Беренче тапкыр эшләп карыйбыз, эшләгән юк. Менә шикәр булмаса монда бу ПП рецепт булыр иде. Шикәр урынына Әйе, килеш шикәрне алабыз. Юк. Шикәр урынына монда сироп топинамбура кушсам. О, син куда отырасыңмы? Әзрәк шундай. Шикәр ашамыйм вообще. Шуңа Ансы күрә дегустировать син итәсең инде. Ярар. Ни? Ирең? Алар инде ашыйлар. Ясыз. Алар папада түгел. Мин япалыйм инде качакта, әйе. ПП рецептлар белән. Бу ПП рецептка ит керәме аңа, юкмы? Ит юк, ит ашарга кирәк обязательно. Кара ит. Балык, конечно. Вегетарианга үрелмәдең әле син бу елларда? Юк. Ит ашарга кирәк. Безнең климатта, безнең илдә итсез булмый. Син ничек уйлыйсың үзең? Әйе, мин тулысынчасын әйтәм. Әгәр дә яхшы ит булса, я менә мин теге Әйе. белгән кешедән яхшы халал ит булса, Әйе. кара менә шундыйрак консистенция булды инде бу.
Big usta, big usta. Buldu. Мен bu evir için tuğan bit, yaratılgan jirgen. Şu blender bilen işler için. Көрініп тұра болады. Мына көстейді. Ярар, bu батылып шықты бұғай біздің? Батылмады. Болды, әзір. Бүгін сияны біз әзірлеп бітірдік. Әйде қазір бұлай ішейбіз. Икіге бөлеміз. Әйді. Біз бит шайды беткенек. Шулай деп Біріліші беткенек, ақ бұларға дейш, біріліші қора деп еме. Икіге бөлеміз да. Мısına какао салабыз да. Әйе. Әйде, біразына шиклеуік та салабыз. Сен етіме қорасында. Қорасында біразына шиклеуік. Уақылап. Еме? Жоқ, шулай ешлік әйде. Анда бар еді кебек. Ярар. Болсын. Мынсы ақ бола, мынсы қора бола. Аннан соң енді біз кетеміз. Экспериментировать етеміз микроволновка білен. Әлбәттә. Біз қазір реклама кетеміз. Реклама вақытында бұл бірін ішейбіз. Аннан соң енді рекламадасын кіргеш. Біз стаканға аны саларбыз, еме? Әйе, ярар. Ақ һәм қорасын һәм шалтыр пішіруге қоябыз. Пішсе, піше, пішмәсе, пішмей. Башқа вариант жоқ. Достар, ТМТV телеканалында тәмлі кірәшті реклама. Шулай иттеріп, достар, біздің тәмлі күрешті бүгін бик қызу күреш болашақ. Чөнки нәрселер әзірлейбіз кекс еме, ничек әзірлегенді білмейбіз. Нәрселерге принципін бик яхшы аңлап бітірмейбіз кебек. Мен онда екі түрлі масса келіп шықты. Шиклек, сен үйреткендер ме? Бір екі шақта шиклекні бай батыра керек. Наша бик жайды батыр дау. Қол білен. Менен шықмашы ол. Мен екі шиклек аласың, что шалтыр иттеріп бесеуына да салам, еме? Сен ма ең зор шиклеуклерін қалдырғансың. Жоқ, нишлеп? Охо. Аңладың ма? Мына бит ничек жайды? Мына тағын қойсы қатырағы есені. Білеке шиклеук қатылды. Кішкіне де түшкіне дейлер нашай. Әйе. Мына лайфхак. Көрдің бі яңа нәрсе ейлерінің біздің тапшыруға Мына келіп. үйрендім, әйе. Екі шиклек болғанда бек жайды. Бұл бик көп керек те көп түгіл. Керек түгіл кебек кейінде міне. Мен аны. Білесің ма шиклек нәрсеге қойдалы? Баш мие үшін дейлер. Шенке өзі кішіні баш мие қатылета дейлер. Сасутлар үшін, баш мие үшін, әйе. Ярып қарағаным жоқ, әлбәтте. Так. Кекс әзірлейбіз достар. Бүгінгі күреш біздің бара Шаллы қызы Риздаға қаршы. Бик қызықлы рецепт yollagan бізге. Біз анан ничек әзірлегенін аңлап бітірмедік. Мына өзбекше ішлеп қарадық. Әйе. Мына шулай. Енді бісінде қатырын бір әби 90 яшілік. Ашы қолы білән шалтыр еттіріп батқан еді шеклеуікні. Әбиде шынды ол, әйе. Әйе. Біздің әбиде. Болды, кебек нәмісіған шеклеуік әзіріп қойдым. Мұнда қалғаны ташламайбыз. Керегі шығар бәркім. Так, Арсланы, әйде. Какао қазір құшабыз енді бізіне. Бірер нәрсе ішлерсің. Мына осына какао құшабыз да. Әйе, қазір қойыз. Әйде бұлай қол біләңгіне бұлғатабыз рәхәтлән. Әйде. Вуаля! Вуаля. Мына бит. Неде Какаоның есі шындай тәмні. Меңа бегіші. Так, Арсланы. Тоған әзірек салам мен какао, жәл болмаса. Бесен фотосын сөйтем. Какао жәл түгіл, меңа қатты шиклеуік та жәл түгіл. Бер әлі месен шиклеуігін қатты Түйірге керек әне. керек болса уақылап берем. Түйіп берем дегенде. Мына бұлай. Біраз ona істесін анда. Мен телевизион тамашашылар yoqlı болсам да біраз артистларға да ерден bir şey болдырмаймын менде. Шептіке бір қосанда қайнайбыз бет. Әйе шол. Я. Ничек мына сен еме неше ел болмадың дейсіз тұрады да? Ой, бик ұзақ. Оңғыда ел бар енді. 2003 жылда менің екінші альбомым шықты. Шыннан соң енді мен 17 ел, 16 ел. әйе. Қоя болдың сен? Ішледім, карьера ясадым. Міне шылай. Бизнеста ма? Әйе, идара ету. İdare ету бизнесінде. Сен қазірде идare етесің? Әйе, етем. Бек яқшыңа келіп шыға. Рахмет. Сен генеральный директор. Әйе, компанияның жетекшісі. Көп жауаплылық. Ішке алық зәлі мені, пожалуйста. Кел. Көп жауаплылық. Неше кіші сенің құласында әшлейінді? Сір болмаса. Ну, біздің компания... Біз компанияны айтмайбыз аны есім? 20 кіші. 20 кіші. 0 жейті деген. Жейті.
Менә сиңа шикеләвек. Моны бераз гына сәлем дә тагын. Әйдә, бетте. Без инде хәзер Süyübüz. төп өлешенә булды җитә күп кирәкми. Өстенә сибергә дә калдыр. Кола. Менә булды. Менә Хәзер сиңа- инде менә иң проблемный сорау. Бу хәзер ничек микроволновкадан әзерләргә минем өчен. Мин бер кашан да микроволновкада бер әзерләгән. Режимы бар да, режимы. Эзлибез хәзер. Эзлибез айтып, анда язганнар иш. Кекс дип. Кекс. Әйе. Дашы кекс янды язган табыз, шуны пинг басабыз. Һәм чыгып чыгара ди. Аңар ши бит әле башта аны саларга кирәк, менә бу иттереп. Стаканга тутырга кирәк. Менә минем уйлавымча, моны 2 кат эшләргә кирәк. Башта карасын, аннан агын. Ишлай җибәрәбез микроволновкага. Аңламадым. Менә ха Агын карасын. аерым пешерәбез, анасын карабыз. Юк, аерым түгел. Ну, монда кара, әгәр дә без бит моны, әгәр дә без моны анасын шалт итеп кире чыгарсак, стаканнан неме? Ак башта булырга тиеш бит. Башта ак, аннан соң кара булырга тиеш. Менә ир кешенең смекалкасы. Логика. Логика. Ул яңадан чыксын өчен бераз майларга да кирәк. Әзгенә. Ал әле әзгенә бераз тамчы бир миңа. Шуны һәм әнә теге Сәйбат ало. Ханат. Әйе. Кос канаты. Күп китте бу. Ярым заны килеп бушата алабыз бер җиргә, бер сәгатькә. Син майла, башта майла. Митеге бу эштә эшләгән кеше кебек. Эшләгән кеше кебек өйрәтеп утыра монда акыл. Мойлыйм. Минем әби әйтәдер, май бытканы улым бер кашанда бызмый дип. Бузмый әйе. Май кексны бузмаска тиеш. Артыграк булдымы? Ортабрак булды, әзрәк менә әйдә менә бераз савытка бушат. Рәхәтләнеп. Бер тамчы менә чыкты. Бик күп май чыкты. Әйдә. Киттек. Ну? Үзең яме, үзең мин түгел. Мин монда ярдәм итмәм алсам. Мәсәлән, дөрес килеп чыкмаса, мин гаепле. Син бу эшне эшләгән арада, син менә караң, шамалайын шундаймы? Бер яртысын точно тутырга кирәк. Чөнки монсаның уртасына кирип шумганнан соң. Белмим инде, мондай формула ничек эшлибез. Беренче, мин ул вакытта безнең тапшырыбызның генераль спонсоры турында да үземнең ату сүзләремне әйтәм. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сода маркасы ул вакыт белән сыналган савыт Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Әлеге шәп савыт сабанасыз интернет кибет ашада алырга мөмкинсез һәм әлбәттә үзләренең фирменный кибетләренә барасыз да сатып аласыз. Адреслары Кукмарада бер Казанда Павлюхин урамы 114, шулай ук Рихард Зорга 11 адресы буенча урнашкан Горький парк сода үзәгенең беренче катында һәм әлбәттә ул бар Казанда Мусина урамы 23 Б адресы буенча урнашкан кибеттә. Барасыз да табаларны, казаннарны, кәчтүрүлләрне җыеп кайтасыз. Нәрсә бу? Адресны тагын әйтәле, кайда? Павлюхин урамы 114. Кайсы якынрак? Сиңа Мусина урамы 23 Б. Мусина 23-кә барасың да. Язып калдырдым. Ага. Сатып аласың. Җиңә алмасаң бүген. Әйе. Мин карап торам бүген кем җиңәр микән монда дип. Син тегесе күрәк салгансың кебек. Яра. Шулайрак чыкты шулай. Яра, нишава. Әйдә тагын сал инде булган. Икенче стакан эшли алабыз. Икенче стаканмы? Безнең анда тагын бер стакан бар, әйе. Или башта пешереп карыйбызмы? Әйтеп Микроволновкада. Әйдә без моны пешереп карыйбыз. Микроволновкада тыгабыз, пешерәбез. Пешкән арада мин сиңа бер рубрика әзерләп куйдым, яме? Бер рубрика эшләп алабыз. Бездә кунакта Арслана. Бу дуслар кекс булачак. Я, Арслан, безнең теге нәрсә пеште кебек. Без аны бераздан соңрак күрсәтәчәкбез. Әсәдер килеп чыкты инде. Ужасно тәмле булырга тиеш дип уйлыйм мин аны. Ужасно тәмле микән. Без сиңа рубрика әзерләдек. Логика өчен. Так, логика өчен биремнәр сиңа буларга карарга кирәк тә инде. Әйтергә кирәк менә монда. Гади үзенә гений дип саныйсыңмы? Юк, вообще. Мин дә санамыйм. Әйдә. Шундый санарга кирәк. Менә бу баш ваткыч. Мен хәтта кирәк булса, фотосында зурайдан. Сиңа әйтеп бирә кирәк, монда нинди сон килеп чыга. Әйдә менә комментарий биреп. Дәдә беренчедән башлыйбыз. Әйдә башлыйбыз. Менә монда 3 безнең инде. 3 сәбәп. Многогранникмы? Многогранник, әйе. 15-әр. Була инде монда. 15-әр. Әйе, монда 15, монда кала 8, монда 4-әр. Әйе, 4 плюс 15 килеп чыга.
23, әйе. 23. Мында бит инде безнең хәзер 4 булды. Мында 4. Дүрт. Моннан 4-не алабыз. 6, мында 3 кала. Әйе. 4, 3, 7 булды. 7-гә 15-не кушабыз. Мында 7 чыкты. Так. Мында 15-тән 4-не алабыз. 15-тән 4-не алгач 11 кала. 11-гә 7, мында 77. Дөресме, юкмы? Yok. Тагын уйлыйбыз. Әйдә уйлыйбыз. 15. 15. Мында 4, 4. 4, 4, 15 әйе, дөрес. 15. әйе. Мында 3, 3, 4, 10. Менә ахырдагысында гына дөрес түгел. Тагын шутлар алабыгач. Юк, булар бөтенесе дөрес син әйткәннәре, дөрес. Әйе. Менә ахыргысы дөрес түгел. Монсы инде безнең 3 чыкты. 3-кә 3, 4, мында 7. Син нигә 7? Менә син монда игътибарлы кирәк. Монда беләсең, монда на внимание кирәк. Әйе. Син бөтен тыныш билгеләренә карап чык әле. Кушу, алу. Кушабыз. Әйе. Дальше. Умножаем. Молодец. Тапкырлау. Тапкырлыйбыз. Тапкырлаубыз әйе. 15-не 7-гә тапкырлыйбыз. Димәк, нигә математикада бит алай түгел, әгәр Менә баштамысын. кушу белән тапкырлау торганда башта нәрсәне беренче эшләр? Кушабыз. Алабыз монда. Юк. Әгәр дә кушу һәм тапкырлау торса, иң беренче нәрсә эшләр? Тапкырлауны дисеңме? Молодец. Беренче класс. Икенче, бәлки беренче. 2 класс. Мин математиканы бала белән эшләмим. Әтисе эшли. Юкмы ни? Юк. Син түгел. Юк, мин эшләсәм дә эшләмәсәм минем бик яхшы сеңдерделәр аны. Әйе. Әгәр дә ул җәя эчендә торса, ансы аңлашыла. Әйе, мин Әйе, аңладым. аңлашыла. Аңлыйсыңмы? Ну барыбер анда да беренче эшләргә кирәк ул чакта. Монда инде Тапкырлау. 60 була, 60 була име? 4. 3-кә 15-не тапкырсың 3. син. Монда 3 монсы 4. Юк, 2. Туктале. Монсы 4. 4. 4. Монда 3. Сәгать 3. Сәгать 3 безнең. Монсы 3. А монда ничә? Монда 3. Нигә 3? 3-не тапкырлыйбыз Монда 5-кә. бит сәгать 3. А монда сәгать ничә? Монда сәгать 2. Молодец. Сәгать 2 монда. Дуслар, безнең экранда күреп тора, сез дә безнең белән эшләй аласыз. 2 шул. Ага. 2-не тапкырлыйбыз. 15-кә. Ә нигә 15-кә? 15-кә түгел, монда А син шакмак увереннеме? юк. Шакмак юк. Алабыгач инде монда 10 була. Шакмак ничә ул? Монда Шакмак ул ничә? 4. 4 шул, әйе. Күрдеңме менә? 6 гранник 6, 5 гранник 5, 11, 11-гә плюс 4, килеп чыкты 15. Димәк, монда 11. Монда 3 булды. ничә Ике булды. 2. Ике булды. 2-гә тапкыр 11 күпме килеп чыкты? 22 була. 22. 22-гә 26, 26-дан монда 3. Менә 3 шул, күрдеңме? Лопасты 4 түгел. 23 була. Молодец. Менә. Миндә дә шундый сан килеп чыкты. Надо же. Юк, мин үзем эшләдем, шул яктагы без подсказки дигәндә мин әйтәм. Так. Монда внимательность кирәк. Монда игътибар, монда математика, монда күпчелек кирәк. Игътибар ул. Димәк, менә моның кайсысы особенный дип әйтергә кирәк менә. Особенный дисеңме? Әйе, менә кайсысы? Менә 5-сендә дә кызыл төс бар. 4-сендә кызыл төс юк. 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 Кайсысы менә Түгәрәк. шундый менә Түгәрәк. иң мөһиме нигә түгәрәк? Монда барсы да 4 почмаклы фигуралар, монсы түгәрәк фигура. Юк, тагын уйлалы. Менә шундый монда бар, шундый менә берсе аерылып тора бөтенесеннән дә менә. Берсе Ни өчен? шитсез, монда шите юк. Ну, ансы да бар, а? Ну, ансы да бар, әйе. Монда күп бит шундый менә Уйласаң. Әйе. Группировкалар, әйе? Әйе. Ну, монсы түгәрәк һәм шакмак ул бик явный инде. Әйе, уйла. Уйла. Баш безгә уйлар өчен бирелгән. Яңа шундый, әйе. Нәҗәләсең, укучылар юк шундый. Һин нәрсә уйлыйсың? Синең башың шапка киеп йөрер өчен бирелде әллә сиңа дип. Без шу әйтәләр име шуны Әйтәләр, мәктәптә? әйе. Истәге совет заманнарында үскән балаларның шулай бит инде ул. Әйтәләр. Нәрсә? Әйе, исә теге дневникны унутып калдырсаң. А башыңны син иде унутып калдырмадыңмы? Әйе, аны әйтәләр, әйе. Нишләпсең башыңны унутып калдырмадың? Дневнигыңны унутып калдыргач дип.
Кімдір. Мында мен сеңа ярдәм итәм. Менә монда фигура бәлки, һәм мондагы шите белән уртасы бер тигездерәк, бәлки. Шулдыр? Юк. Әйт инде алай булгач, Беренчесе, менә беренчесе. Нигә беренчесе беләсең? Нигә? Чөнки беренчесе бөтенсенә туры килә. Мәсәлән, шакмак, кызыл төс бар, кызыл төс. Монда туры килмәс, бу түгәрәк име? Кызыл төсе бар, кызыл кара. Моңа туры килә формасы буенча. Амынсы формасы буенча, ләкин бу бөтенсенә туры килә торган. Тик шундый бик җайлы да инде бер яктан, икенче яктан баналь. Әле хатан бер бик авырны бирә. Я Арсланы соңгы бирем. Соңгы дәрес әйбайында. Күрәсеңме, сен авылда үскән баламы? Син шәһәр баласы. Мин 3нче класска хәтле авылда, Башкортстанның бик ерак бер авылында туып үскән бала. Башкорт телендә Сезнеке бит Башкортстанлар. Мәктәпне бетергән кеше. Шундыймы? Әсәй дип сөйләштеңме? Әле мин кичә генә карадым, беләсеңме, теге башкорт киносын җылы карадым. Нинди? Сестренка дигән. Сестренка, ага. Карадыңмы син аны? Юк, карамадым, менә карага. Кызың белән кара, җәме? Яра. Пиздәтелне кызың белән кара, менә балаң белән кара. Минем бала укырып бетте. Җылап. Менә Башкортстанда төшергәннәр башкорт телендә бар авылында. Ну, башкорт теле безнең татар авыллары. Ну, башкорт теле. Шулай да теге менә. Вакыты шундый иде башкорт телендә безнең. безнең. Шундый мощный кино дуслар, менә реклама ясыйм рәхәтләнеп. Үзебезнең теге бернинди миллионнарсыз төшергән кино, менә дигән кино. Теге миллионнарга төшергән киноларың шит театрсын. Яхшымы булай искә генә төште, яме? Менә монда димәк син сыер көтү нәрсә икәнен беләсең, сыерларның нәрсә икәнен беләсең. Бар минем. Көтү көткән булгач, нәм дәйтәм, сиңа бер көтү. Бу теге җырда кебек 33 коровы, монда белмәләр ничә алар бик күп. Я сам көрә 1 2 3 4 5 6 7 8 9 булса, 1 4 5 6 7 Ого. Бигрәк күп. Бик күп. Вак, бигрәк күп. Бик вак, бик күп. Әле менә бу сыер көтүендә бар башка сыерлардан аерылып тора торган 5 сыер. Сиңа шуларны белергә, танырга кирәк. Нәрсәсе белән аерылып торалар икән? Бу сыерлар. Му диләр, башка ни белмиләр. Арслан, нәрсә? Кайсыныкы нәрсә? Нәрсәсе ни түгел? Менә беренче рәттән китә дә беренче рәттән. Карап чык, битнесенә. Тиң. Берсен акшашканнармы? Акшашканнар икенче рәттән. Икенче рәттә үк бар инде ул аерым бер сыер шундый. Сән күрәчәксең, әйдәм сен ярдәм иттем. Икенче рәттә үк бар. Истән икенче рәттә. Башкардан аерыла торганы бар. Әйе, нәрсәсе? Сыер. Кыйрыгы юк. Менә шундый кыйрыгы булмаганнар тагын 4 монда. Әле тиз генә. Кыйрыгы булмаганнар. Киттек, чәбес, мәшәттер барырга мөмкин сәнә. Так, берне таптым. Кыйрыксыз сыер уены бу. Безнең авылда менә тагын берәү. Әйе, икәү. Мөгезе юк ия. Әйе, мөгезсез, гадәттә мөгезсез бар. Я шундый кыйрыксыз сыерлар күргән юк. Кыйрыксыз сыерны да аны чөнки кигәүнәр аша бетерә. Тешләп. Икәү булды. Бар әле, бар. Опа, ишәү, менә бит. Менә. Син бай ихтибарлы үзе. 4. Эй! 5. Молодец. Менә бу биремне, менә күренеп тора синең. Математика түгел инде бу ая. Авылда үскән, ну, ихтибарлык дип атала бу. Внимательность. Дуслар. Безнең шуның белән бу рубрика тамам. Бездә Арсланы бүген Салават дип җырлап тормабыз инде. Сарасым җырлыйсыңмы? Сорасаң җырлыйм. Әйдә җырлале шу Салаватның менә. Юк, ярый инде җырлап. Салават. Клипын карагыз. Сине сөям. Син музыкальный белемең бар дисең. Бар, әйе. Педагогический колледж. Музыка бүлеге. Музыка бүлеге. Кайда бу? Кайдагысы? Чаллыдагы. Чаллыгыза. Әйе. Музыка мәктәбендә әлбәттә. Музыка мәктәбен бетергән кеше. Баянчы мин, Баянда уйныйм. Әйе. Фортепиано инде ансы икенче инструмент, ансы инде. И педагогия университетын бетергән кеше мин. Тоже музфак. Музыка факультеты демәк без син белән коллегалар. Коллегалар, әйе. Коллега, молодец, рубриканы яхшы башкарып чыктың. Хәзер без сиңа тагын бер рубрика әзерләдек бай булгач. Хәзер Баян кертәбез студияга. Син Баянда уйнап китәчәксең безгә. Рамил Курамшинның
Irбит деген кейін. Бик яхшы. Яхшы мысы біраздан шайра достар, бірнеше секунд. Біз қазір мұнда теге кексларға дегустация жасаймыз. Азапланып, бүгін әйе, білмеше микроволновкалар белән әйе. сукыр мәшелер кебек. Біз инде өзебезнең интуицияга таянып дөресрәге ул. Арсланы пешереп карады. Менә шундый нәрсә килеп чыкты безнең. Аның карале фотода беләсең ничек иде ул. Абгайрак. Аны хәзер мин иң зур кошык алдым, бу минем кошык. О, безнең шуй дип, алабыздан шуй дип. Басам ярыймы? Иде, иде. Içinde şulu yok mu икән? Белмим инде. Карыйбыз хәзер. Yok. Şak bir әле. Çöptür. Şak белән эшләп карыйсы килә минем ул берне. Çöpтür җимеремен дип куркам кашык белән. Ну, слушай. Та-дам. Почти шулай килеп чыккан бу. Каптака. Резида ханым, әмәндә разрыхлитель дигән әйбер кирәкме идеме? Ишетәме? Килеп чыкты. Резида ханым. Карас. Юк, менә карас. Менә шундай әйбер. Инде капкар, сине капкарым. Моның бананы да күбрәк булган бугай. Ты живой? Әллә нәрсә бу? Юк, бу килеп чыкмады әйе. Биреләм? Йотым инде. Каясым мен монда. Су. Şey, хит сыйыкмай ішіп қой артынан. Рахмет. Монда подстава бит инде. Йо. Микроволновка белән. Йо. Подстава түгел. Бу пішіп шығарат ешейме? Охраға пішіп шыққанбыз ау тәмлі болар едем. Теге шоколадларын ілішін қап Ну, барым ничә әлі. минут аны микроволновкада? 3 минут торга дигән. 3 минут? Ну, шуныклар микроволновка пішатырған рецепт. Какаолы іліші қатта біраз ғана Пешкән кебек, да? Кая карыйм? неше вода кебек. Абай, рәсім қарап тұрсаң, яна арайсың кетмәсін әлі. Қасталығы атша бізде ашибыз әне. Мен шын көңілден, мен де қымда қарап татырмын фотосын. Бұлай, ұқшашлық бар екебек. Лекен шын көңілден біз бүгін Резиданы құттарға тиішбіз. Әйде бұл етеміз, тапшырыбыздың генерал спонсоры Көкмары Металл Соғытса Басабыды ашық акционерлік жамғайтындан әліге Көкмары табасын Арсланы өзі, өз қолдары білен. Шаллы қызы Арсланы, шаллы қызы Резидаға тапшыра. Резида құтлап, Резида, құтлыйбыз сізні. Қазір енді мен микроволновкада ошарға, пішірге, үйренірге тиіш кіші. Әр халда мына бой біріне пішіріп қараға. Ине қайтқа шықарал ема рецептін, мен өзіме де қызық болып кетті. Бұған Резида, бұл таба сізнеке. Башқа телевизион тамашашыларымызға шын айтамыз. Мына қарап тұрышқа жеңіл кебек, ләкин шындай қаттаулы рецептларыңызны бізге көбірек юллағыз. Біз аларын артистларымызға, жыршыларымызға тәқдім етешек біз һәм сіз жеңген шырақта мына шындай Көкмары табалары сізнеке болашақ. Резида, бұл сізнеке. Арсланы, бек зор рахмет келгенің үшін. Ижатыңда оңышлар тілеп қалам. Кстати, Резида, бұл жеңуден соң сен қазір бұл тапшыру біткешті YouTube-қа кіріп, тезгені Арсланының Салауат деген клибін қарап, анда лайк деген жерге басырға тиіш башақсың, еме? Сөйлештік бет, еме? Сөйлештік, бір лайк, һәм бір комментарий сенден. Бізден сауыт саба, сізден лайк. Міне, нормально бет енді? Нормально. Бір лайк әйбәт нәрсе. Арсланы, біздің собылашыр вақытлар жетті. Мәне телевизион тамашашылар сенің қызырында. Нендер тілеклерің болса, біздің TMTV телеканал қараушыларға рәхимет. Достлар, менің жырларымны тыңнағыз. Олар заманша, яңа жырлар. Тұр. Әйе. Шулай енді TMTV каналында менің клипімні қарағыз. Һәм концертларда шырашырға yazsın. Амин. Уңышлар сен аяме. Яңа жырларны күтіп қалабыз әлбәттә. Яңа клиплар, уңышлар, гаилә, уңышыда бәхетеде теләп қалабыз, яме? Рәхмәт булды. Композиторына күп сәламнар бездән. Әйтермен. Кызың инде акыллы кыз булып үссен.
Биюләрдә шулай конкурсларда уңышлар аңа. Рәхмәт. Бик каты бий дип тә әйттем бит әле, менә Әйе. сиңа концертларында биергә инде үзеңә Уже кадрлар подтанцовка әзерлә. бар, әйе. Әйе, подтанцовка Әйе. бар. Все булды монда инде. Инде гастрольгә чыгарга була. Әйе. Алла бирсә көзгә. Дуслар, шуның белән саубулашабыз бүгенгә. Саубулыгыз тәмле, яшик тәмле, ашык әйе тәмле керәшне иде без ТМТV телеканалында атна сайын күзәтеп барыйк. Саубулыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.